Гайса таудан төшкәч, артыннан күп халык иярде. Менә янына бер махау шире белән авыручы кеше килеп тез чүкте һәм: "Әфәндем, әгәр теләсәң мине тазарта алыр идең", диде. Гайса кулын сузып аңа арынды һәм: "Әйе, телим, тазарын", диде. Шунда ук махаулы кеше тазарды. Шуннан соң Гайса аңа: "Кара аны, берәүгә дә сөйлисе булма, ләкин руханига барып күрен һәм терелүеңнең билгесе итеп Муса канунында таләп ителгән бүләкне китер", диде. Гайса Капернаумга килгәч, аңардан ярдәм сорап бер йөзбашы килде. "Әфәндем, минем хезмәтчем өйдә параличтан бик нык газапланып ята. Мин барып аны савыктырырмын", диде Гайса. "Әфәндем, сине үз йортымда кабул итәргә мин лаек түгелмен", дип җавап бирде аңа йөзбашы. "Син әйт кенә һәм минем хезмәтчем савыгачак. Мин үзем дә буйсынудагы кешемен. Үземнең дә кул астымда гаскәриләр бар. Аларның берәрсенә кит дисәм китә, икенчесенә кил дисәм килә, хезмәтчемә моны эшлә дисәм эшли". Моны ишетеп Гайса хайран калды һәм артыннан ияреп баручыларга булай диде: "Сезгә хак сүз әйтәм. Исраилдә мондый ышануны һич кем дә күрмәгән иде. Мин сезгә әйтәм, көнчыгыштан һәм көнбатыштан күпләр килеп, күк патшалыгында Ибраһим, Исхак һәм Якуб белән бергә мәҗлестә утырырлар. Ә патшалыкка ия булырга тиешле кешеләр читкә, караңгылыкка куып чыгарылырлар. Анда елау һәм теш шыгырдату булыр". Шуннан соң Гайса йөзбашына: "Өеңә кайт, сиңа иманыңча булсын", диде. Хезмәтчесе шул сәгатьтә үк савыкты. Гайсаның күпләрне савыктыруы. Гайса Петернең өенә килде һәм кайнанасының кызышып, авырып ятуын күрде. Гайса ул хатынның кулына кагылгач, кызышуы шунда ук бетте. Ул торып, Гайса хөрмәтенә табын әзерли башлады. Ә инде кич җиткәч, Гайса янына җен кагылган күп кешеләрне алып килделәр. Ул үзенең сүзе белән явыз рухларны куып чыгарды һәм бөтен авыруларны савыктырды. Шуның белән ул сырхауларыбызны үз өстенә алды, авыруларыбызны күтәреп алып китте, дип Ишагия пәйгамбәр әйткәннәр тормышка ашты. Тирә ягындагы халык төркемнәрен күреп, Гайса шәкертләренә күл аръягына чыгарга кушты. Шунда аның янына канун белгечләреннән берәү килеп: "Остаз, син кая гына барсаң да, мин артыңнан барырмын", диде. Төлкеләрнең өннәре, кошларның уялары бар. Ә Адәм угылының баш төртер урыны юк, дип җавап бирде Гайса. Икенче берсе, шәкертләрнең кайсыдыр, аңа булай диде: "Әфәндем, өемә кайтып, әүвәл атамны күмеп килергә рөхсәт ит". Ләкин Гайса аңа: "Миңа ияр, үлеләрне үле булганнар үзләре күмсен", диде. Гайса кимәгә кереп утырды, аның артыннан шәкертләре дә иярде. Кинәт күл өстендә көчле давыл күтәрелде. Дулкыннар кимәгә бик каты итеп бәрделәр һәм аңа су керде. Ә Гайса йоклап ята иде.
Şәкертләре килеп аны уяттылар һәм «Хакимебез, коткар, батабыз» дип кычкырдылар. «Ни өчен сез шундый куркак сай иманлылар?» диде ул аларга. Гайса торып җилне һәм күлне тыйды, һәм үле тынлык урнашты. Кем соң ул? Җил дә, күл дә буйсына аңа дип кешеләр таң калды. Гайса аргы як ярдагы Гадәрә җиренә килгәч, кабер мәгарәләрдән аңа каршы җин кагылган ике кеше килеп чыкты. Алар шундый усал булган ки, хәтта ул юлдан һич кем үтә алмаган. Аллаһы угылы, сиңа бездән ни кирәк? Син монда безне вакытыннан элек газапларга килдеңме дип кычкырдылар алар. Айрак түгел зур дуңгыз көтүе утлап йөри иде. Җиннәр, әгәр безне куып чыгарсаң, дуңгыз көтүенә җибәрсе дип үтенделәр аңардан. Барыгыз дип җавап бирде Гайса. Җиннәр кешеләрдән чыгып дуңгызлар эченә керделәр. Шундук бөтен көтү текә ярдан күлгә ташланды да батып үлде. Көтүчеләр исә качып киттеләр. Алар шәһәргә йөреп кайтып, барысы хакында сөйләделәр. Җинле кешеләр белән дә ни булганын хәбәр иттеләр. Менә бөтен шәһәр халкы Гайса каршына килде. Аны күреп, алар аңардан үзләренең җиреннән китүен үтенделәр.